Здесь планируют оставить один заезд на всю линию домов. Киндери бистесіндегі дистеден артық йорт үшін үзек трассыға кіру шығу юлы бір болашақ. Қазір аны түзу ішлері бара. Машиналар шығып кетсін, мында пробка болмасын. Юл жасаушылар нәрсе деп әйтесізге міне? Олардан сұрадыңыз ма? Выезд була только 5-ші жыртқа вот Азина урамынан, конечно, Киндерка янында. Әміңа қадар бұл урамдағы йортларының әрбірсінен түп трассыға шығу юллары ойырым болған. Үзек юлдағы бікілеріні әйленіп ұзу үшін олардан башқа автомобиль йөртүчеләр дә файдаланган. Хәзер халык ул машиналар гадәт буенча безнең урамга кереп тулыр һәм кире борылып чыга алмас дип борчыла. Чөнки яңа юлның бер башы ябык булачак. Ул турыдан үзек трассыга чыга алмаячаклар. Моннан тыш урам уртасындагы светофор белән җәяүлеләр кишүен дә башка урынга күчерергә җыеналар. Бистәдәге әлеге светофорны 3 ел элек урнаштырганнар. Анысында җирле халык мөрәҗәгатьләре һәм гаризасы буенча чөнки биредә элек автохәлакәтләр күп була иде диләр. Әмма сүзләренә караганда хәзер светофорны алырга җыйналар. Бу исә яңа хәлакәтләргә китермәгәе дип куркалар. Чөнки киртә генә ярдәм итмәс дигән фикердә алар. На этой территории у нас находится автобусная остановка. Менә бу урында автобус тукталышы, җәяүлеләр кишүе һәм светофор. Аларның барысында 200 метрга читкәрәк күчерергә телиләр. Тик без халык барбер моннан кистереп йөрер дә хәлакәтләр артыр дип куркабыз. Приведет к тому, что больше будет дорожно-транспортных происшествий именно на этом участке дороги. По поводу того, что делать, это, конечно, хорошо. Светофор белән җәяүлеләр кишүен күчермәсеннәр иде. Машина эчендә, җәяүлеләр эчендә шушы бер юл гына булачак. Тротуар юк бит. Было отправлено в администрацию коллективное письмо. Хакимияткә коллектив белән хат яздык, светофорны калдыруларын сорадык. Балалар моннан мәктәпкә йөри, олылар шүп-шар түгәргә юлның икенче ягына чыга, киртә куймасыннар иде. Дети ходят, магазин, мусорка, чтобы нам не закрывали ограждение. Совет районы хакимиятендә Киндери бистәсендәге юллардагы барлык үзгәрешләр халык иминлеге өчен эшләнә дип белдерделәр. Төп трассага чыгу юлы план буенча 3 урында булачак, тукталыш, кишеш һәм светофорны чыннан да күчерәчәкләр. Вся концепция проекта в том, что... Әлеге участокта җәяүлеләр катнашында ел сайын кимендә 2 хәлакәт була иде. Тукталыш автосервис каршында булгач автомобиль йөртүчеләр кешеләр өстенә менеп диярлек борыла иде. Бизнеска комачауламасы өчен дә халыкның иминлеген тәэмин итү максатыннан да җәяүлеләр кишүен, светофорны һәм тукталышны күчерергә булдык. Заманында Мамадыш трактындагы шәхси секторда да шундый бәхәс килеп чыккан була. Әмма үзәк трассага чыгу өчен бердәм юл булдыру куркынычсызлыкны тәэмин итү мөмкинлеген бирә. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.